Сәлам дуслар. Сезнең экраннарда шоу-біз тапшыруы. Һәм мин Иркә. Урамда шөп-шын гыйнвар. Салкын, кар, буран, бызлавык. Ә бездә исә кайнар музыкаль яңалыклар. Бүгенге тапшыруда җырчы Алсу гаиләсендә ни булды? Ленар Яшин кемгә хәзер җырларын багышлый? Гөлназ Сираева киемнәр сата икән. Мәликә Рәсәй эстрадасын яулый. Булар һәм башкалар бүгенге тапшыруда башлыйбыз. Сентябрь айында чыккан бер тапшыруда танылган җырчы Алсуның инесе Ренард иләнгән дип сөйләп узган идек инде. 19 яшьлек Ренард тормыш иптәше итеп 25 яшьлек миллионер кызын Зәлинә Сөләйманованы сайлады. Һәм күптән түгел яшь гаилә куанычлы хәбәр җиткерде. 2016 елның 1 көнендә Ренард белән Зәлинәнең мәхәббәт җимешләре дөньяга килде. Яшь пар зиннәтле үз өендә торалар. Әлеге йорт миллионер әти Ралиф Сафин, Алсу һәм өлкән туганнары Маратның туйга бүләге. Шоу-біз тапшыруның командасы Сафиннар гаиләсен куанычлы вакыйга белән чын күңелдән тәбрик итә. Күптән түгел яшь башкаручы Ленар Яшин очрашып биргән кызына Пупсик дип исемләнгән җыр багышлап язган иде. Җыр дөнья күрүе булды, пар аерылышты. Аерылышының сәбәбе җырчының фанат кызлары икән. Интернетта иҗатыма гашык кызлар еш яза. Аннан соң концертларда да килеп кочакларга мөмкиннәр, андый чакта кешегә елмаерга кирәк. Илүзә артист кеше белән йөрүнең ни кадәр авыр булуын аңлады. Азгыш талаштан да арады, дип сөйләде Яшин. Әйтергә кирәк, 10 ай очрашып биргән Илүзә исемле кыз белән аерылышуын егет яшерми. Турыдан-тура моның хакта социаль челтәрләрдә яза. Элек Ленар җырларын мәхәббәткә багышлап язса, димәк, хәзер ул аларны иҗатына гашык булган кызлар өчен язачак. Алар моңа бер дә каршы килмәс. Сапсары чәчләр, җидер төстә күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм, алар гүзәл ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Ямь-яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап, кандай нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түз Ленар, бары гашык була күрмә. Күптән түгел, яңа ел алдыннан гына Гөлназ Сираева Инстаграмда интернет кибет ачкан. Бу кибеттә ул үзенең һәм башка артистларның сәхнәгә чыгыш язар өчен тектерелгән, 1-2 кат кына киелгән, хәзер киелми торган киемнәрен сатуга чыгара. Шул киемнәр арасында уникаль, махсус татар җыры фестивале өчен генә тектерелгән күлмәкләр дә бар. Бу идеяга ничек килдегез соравына? Шкафта урын җитмичә, балконга күчкән күлмәкләремә карап тордым да, үзеннән үзе ничектер уйга килде дип сөйләде безгә Гөлназ. Әлегә 3 күлмәк хуҗалы булган. Икесе Чаллыга китсә, бер күлмәк Мәскәүгә киткән. Эльмира Нагимова, Эльвира Хамматова, Диләрә Иләлетдинова бу интернет кибеткә бик яхшы идея дип уйласалар, кайбер артистлар моңа каршы килә.
шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Алма агачта ал шәшәкле, күк сиреңдә күк шәшәк шул. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Яңа ел алдыннан гына беренче каналда главная сцена проекты тәмамланды. Сайлап алу турында безнең җырчыбыз Мәликә дә үзен сынап карады һәм уңышлы гына киләсе турга үтте. Сайлап алу турында скрип колеса җыры белән җәлеп итсә, икенче турда песня Анюты җырын башкарды. Колесо лужи и грязь дорог. Скрип колесо лужи и грязь дорог. Бу башкару күп санлы мактау сүзләренә лайык булды. Жюридә утыручы Владимир Пресняков сайлап алу турыннан соң Мәликәнең интернет шелтәрендә булган видео чыгышларын карап чыгу турында сөйләп узды. Һәм ул Мәликәне барлык беренче канал тамашачылары өчен берәр татарча җыр башкаруын сорады. Мәликә Сандуга җырын җырлады. Диана Арбенина бу башкарудан соң басып торып алкышлады. Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач, канатларың таладырып, туган җирне калдырып, бездә туып үстең син, чык суларын эчтең син. Мәликәнең җыр осталыгын зур бәяләсәләр дә, ул кызганычка каршы җиңү яулый алмады. Әмма җырчы бу турыда ни булса да барысы да яхшыга дип комментарий бирде. Без Мәликәгә әфәрин диябез һәм киләчәктә уңышлар теләп калабыз. Яратуың бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очамын. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Декабрьдә беренче укылышта концертлар куюга багышланган канун кабул ителде. Бу канун буенча үз көннәрен үзләре күргән бәйсез җырчылар хакимиятләр баккан оешмага керергә тиеш булачак. Бу оешмада әгъза булып торганнар гына 400 квадрат метрдан зуррак залларда чыгыш ясый алачак. Канунны бозучылар оешмага кирмичә концертлар куючылар башта 500 мең сумга кадәр, икенче тапкыр эләксәләр 1 миллион сумга кадәр штраф түләргә мәҗбүр булачак. Әйтергә кирәк, монда оешма кимендә 50 кеше булганда гына төзелә ала. Анда әгъза булып тору өчен елына 150 мең сум түләп тору карала. Күп артистлар бу канун белән бөтенләй килешми. Рәсәй артистлары исә канунга карата ачык хат язып Facebook шелтәренә салганнар.
Бу хат астында 30-дан артык җырчы, музыкантлар үзләренең имзаларын куйганнар. Алар арасында Борис Гребенщиков, Земфира, Андрей Макаревич, Юрий Шевчук, Вячеслав Бутусов һәм башкалар. Бу вакыйгалар киләчәктә нинди нәтиҗәгә китерер? Киләсе тапшыруларда бергә күзәтеп барырбыз. Сәхнәдә күпчелек очракта шок булып күренгән Мөнир Рахмаевны тамашачы да артык җитди кеше дип санамыйдыр. Күпләрнең уйлавы буенча, Мөнир тормышта да шук, кайгы белмәс, кыланчык кеше дип уйлыйлардыр. Я җырчы бик еш ятим, төрле яман авырулар белән авырган балаларга ярдәм итә, хәйрия концертларын оештыра. Шулай итеп, Мөнир Кәрим исемле малай белән бик каты танышып, дуслашып киткән. Кәрим яманшыш авыру белән авырый. Һәм ул бу авырудан арынып, тормышның башка төсләрен күрә башласын өчен Мөнир аны үзе белән җырларга чакыра. Сәхнә дөньясын ача. Тиздән Мөнир һәм Кәримнең дуэтын сез 30 гыйнварда Уникс концертлар залында балалы солянка концертларында күрә алачаксыз. Рәхим итегез. Әнә ул килә, елмаеп көлә, сыкланып караган һәрбер күзгә. Куеп бедре чәчен назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә җәлеп итә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңләр, нурлы йөзең сөеләшә. Ир-яңа, әле генә кызу табадан төшкән клиплар бары тик безнең шоу-біз тапшыруында. Дуслар, премьера! Кем сезнең сөйгәнегез? Алалымы, көлалымы, тәрәзәңә пәрдәңә ярам булырсың дип куркам әллә нинди бәндәгә. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Кигәнсең кулың ничек тирләми, бу кадәрле чибәр булып, кая үстең ширләми. Вак буяуларга буя, тәрәзә ырымнарын, ничек итеп боештырып кавышу пылларнарын. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Языгымның исемнәре Әүхәди. Если любишь, приходи, а не любишь, уходи. Минем сөйіп җиткән атым туры белән савраска. Син согласна, мин согласна, ник йөрибез напрасно.
Бу атнада безнең команда сезгә җырчы Чәчкә белән якынрак танышырга тәкъдим итә. Җырчы буш вакытында безнең хәбәрчебез белән очрашты. Бу очрашудан ни чыкты? Чәчкә турында без нинди кызыклы яңалыклар белдек? Шуның хакта безнең киләсе репортажда. Исәнмесез, ТНТВ каналын яратып караучы дусларыбыз. Һәм инде без ниһаять урамга чыктык. Саф һавада, шәһәрнең уртасында біз бүген сезнең белән шугалакта, Тимер аякта йөриячәкбез. Һәм безнең бүгенге кунагыбыз Татар җыры фестивале лауреаты, популяр җырчы, автор башкаручы Чәчкә. Сәлам Чәчкә. Сәлам Дамир, исәнмесез? Хөрмәтле тамашачылар. Без бүген беләсез кичә Чәчкәне Тимер аякта йөрергә өйрәтәчәкбез. Ни өчен йөри белмәгәнен ул сезгә хәзер бер-ике сүз белән генә аңлатып узар. Мин кичкенәдән теге фигуралык катанияларны инде бик яратып карый идем телевизордан. Кичкенә чагында әле хәтерлим, әнинең яшь вакытта кигән шундый тимер аягы бар иде. Шуны кия идем дә урамга чыгып, авылда инде кар буз эзләп йөри идем. Буз булмагач кар арасында йөри идем инде шунда атлап. Һәм ниһаять ТНТВ каналы бүген Чәчкәне Тимер аякта шоурга өйрәтәчәк. Ничек синең хәлләрең гомумән алганда? Хәлләр бик яхшы, Аллага шөкер. Яңа ел инде әйбәт кенә башланып китте. Яңа ел уңышлы гына булсын. Яңа елларны кая каршыладың? Кемнәр белән каршыладың? Без инде тормыш иптәшем белән өйдә генә утырыбыз дип уйлаган идек. Икәү генә. Аннары уйладык. Икәү генә бик скучно булыр инде дип, шуңа күрә дуслар белән каршы алдык. Теге көн бик суык булуына карамастан инде елкыларга да барып, фотоларга да төшергә өлгердек әле. Булай хәзер нәрсәләр майтарасыз? Нинди эшләр белән эшләп йөрисез? Шул оештыру эшләре белән, гастрольләр белән мәшгульбез. Бу яңа ел бәйрәмнәре көннәрендә, ял көннәрендә дә концертлар куеп, халыкка инде бәйрәм концерты бүләк иттек. Үзебезгә дә бик күңелле булды. Менә спортка килгәндә инде бүген бит инде син белән Тимер аякта шуабыз. Спорт белән дусмы син? Нинди төр белән дус? Мин кичкенәдән йөгерергә ярата идем инде. Хәзер инде йөгергәнем юк. Бәлки кирәктер инде ул. Мәктәптә укканда бик ярата идем баскетбол, волейбол ярышларында катнаша идем инде. Бик яратам ул төр спортны, шулай ук шөгыльләнгәнем юк. Менә әле бүген Тимер аякта шуарга чыккач, мин шул хәтле теге баштан курыктым. Хәзер инде гел кайтасы да килми, рәхәт. 2015 елның башында сине ябыккан дип сүзләр йөргән идем. Хәзер менә шул килограммнар кайтмыймысың? Кайтмас өчен нәрсә эшлисең? Әле бераз гына артты, әле бераз гына кими. Аны инде менә гел спорт белән шөгыльләнеп торсаң, нормада торыр. Менә шуның белән шөгыльләнергә инде хәзер. Дуслар, хәзер без Тимер аякларны салдык. Хәзер Чәчкә белән без әкияти шәһәрдә. Гаиләдә ничек хәлләр? Тынычмы барсы да? Аллага шөкер, барсы да бик яхшы. Шуннан да без инде бер вакытта бер-беребезне калдырмыйбыз. Мин инде үземне шуның белән бәхетледер дип уйлыйм, чөнки без эштә дә бергә бер-беребезне теге аңлап дигәндәй киңәшләшеп эш итәбез. Өйдә дә шулай ук. Безнең теге юк, менә син ир, менә мин хатын, теге нәрсәндер бүлү, теге обязанностьларны бүлү дигән әйбер юк. Кем ничек өлгерә, кем ничек булдыра, без менә шулай ничектер бер-беребезгә инде юл куеп. Менә аның синең белән гел булуы, синең белән гел янәшәдә, концертларда да, төрле солянкаларда да, хәтта сиңа шалтыратканда мин эләктем иреккә. Бу нәрсә белән бәйле? Ни өчен? Көнләшәме? Юк, менә андый сорауны миңа гел бирәләр. Аллага шөкер көнләшми, чөнки көнләшкән кеше бик авыр кеше була ул.
Бу көнләшүдән түгел инде, чөнки безнең теге эш гел бергә булгачтан ул да җавап бирә, мин дә җавап бирәм. Менә бит инде ирек белән гаилә куруга сезнең вакыт туса, ләк сезгә кайчан очып киләчәк икән? Әлегә ләк очып килмәде. Без инде аны түземсезлек белән көтәбез. Бер 5-6 ләк очып килсә дә риза булабыз. 5-6 ләк килсә дә мин риза дисең бит инде, әмма синең турында теге яңа гайбәт барлыкка килде, сине йөкле диләр. Менә ул дөресме? Әлегә юк булса инде тамашачылар да синдә Без инде беренче булып белербез, ышанып калам. Чәчкә сине чын күңелдән котлап китергә була. Син 2015 елда Татар җыры фестивалендә TMTV телеканалының махсус бүләгенә лаек булдың. Кыр казылар кире кайтырмы? Шиңгәл гөлләр шәшәп атармы? Мин сагынган кебек син дә сагынасыңмы? Әллә мин генә сагынаммы? Мин сагынган кебек син дә сагынасыңмы? Бәлки мин генә сагынамдыр. TMTV телеканалының махсус бүләге номинациясында җиңеп чыккан Чәчкәне беренче алтын барсы белән тәбрик итәм. Чыннан да бу минем өчен бик зур бүләк булды, чөнки мин дә Казанга килгәнемә 10 ел тулып, инде 11 ел булды инде. Менә шул вакыт эчендә ниндидер бар иҗат кешенән ни кирәк? Оценка дисеңме, үзең ничектер шундый оценка көтәсең инде. Һәм минем өчен бу бик зур бүләк, бик зур вакыйга булды. Чәчкә син беләсеңме, менә быел инде TMTV премиясының бәйрәме узачак. Минем ишеткәнем бар, шундый бик масштаблы вакыйга булырга тиеш дип әйттеләр. Бу премияда син катнашырга өметләнәсеңме һәм нинди җыр белән? TMTV Production компаниясе белән клип төшергән идек, Карган мин язмышка дигән җырга. Менә ул җырны җырласам, вообще бик бәхетле булыр идем. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, булып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ниһаять инде без синең белән эльфлар өенә килеп җиттек. Безне каршы алды эльф Элли. Сәлам. Һәм ул безгә бүген бик матур эшләнмәләрне ясарга ярдәм итәчәк. Без синең белән хәзер балачакка күмеләчәкбез. Киттек әйдә. Дуслар, менә шундый бик матур открытка килеп чыкты. Икесендә янәшә куйгач, бугай аерылмыйлар, әйме? Матур булдымы? Бик матур булды. Балачакка кайтып килдек. Үзебезне үзебез мактамасак булмый инде. Чәчкә менә сине үзеңнең тормышыңны афиша итми торган артист икәнеңне беләм. Үзеңнең теге серләрең дә бар. Ни белән бәйле менә бу факт? Ни өчен син сөйләргә яратмыйсың үзеңнең тормышың турында? Син әле миңа яңалык ачтың инде. Чынлыкта мин малай бернинди яшерә торган әйберем юк. Бәлки интервьюларны бик сойланып кына биргәнгә шулай теге халык шулай дип уйлый торгандыр. Чөнки бүтән журналистларга да инде үзенең шәхси тормышын да сөйлисе килми, иҗатың белән дә кайбер кеше белән теге уртаклашасы килми. Ул инде безнең өчен бик җитди әйбер беренчедән, икенчедән ул безнең яшәү рәвешебез, эшләү рәвешебез. Сезнең нәрсә булса да яшәргә бармы әллә? Нәрсә яшәргә? Менә бар дип әйтим әле, бүтән тамашачылар да уйласыннар әле нәрсә яшәрләр мигән дип. Менә яшерүен яшерәсез, гайбәтләр һаман булып тора. Иң кызыклы, иң соңгы свежий гайбәт нинди иде соң ул?
Мин дөресен әйткәндә үзем дә гайбәт сөйләргә яратмыйм, гайбәтләрне ишетергә дә яратмыйм. Гайбәт түгел. Алдагы сорау күптән түгел генә йолдызлар турында, аларның корпоративларда, төрле чыгышларында гонорарлары турында сөйләп уздылар. Ул исемлектә синдә бар. Менә сине юбилейларга, туйларга чакырыр өчен нишләргә һәм каян сине табырга? Мин үзем ВКонтакте, Инстаграм чатларында инде минем страничкаларым бар, группа бар. Анда инде бөтен контактлар бар инде. Чакырырга мөмкин. Теге мин үземне аның хәтле теге бик кыйбатлы җырчы дип атамыйм. Без беләбез синең бәяне. Шулаймы? Булай инде без туйларга, юбилейларга, мәҗлесләргә барып җырлап кайтыр өчен 10 меңнән башлап эшли башлыйбыз инде. Менә синең ВКонтакте үзеңнең битеңдә аккаунтың бар. Ул синең шәхсән үзеңнекеме, яисә инде башка кеше утыра моннан? Минем үземнең бер генә страничка анда. Минем исемнән бар анда тагын бер-ике бит дисәң булай инде. Мин аларны кемнәр икәнен дә белмим. Кешегә кызыктыр инде минем исемнән утырып карау. Үзеңнең аккаунтыңнан утырганда син язышасыңмы фанатлар белән? Әлбәттә, вакыт булганда мин җавап бирергә тырышам. Бөтен сорауларга да җавап биреп өлгереп булмый инде. Гафу итсеннәр. Теләсә нәрсә язучылар бармы соң? Менә теге кирәкмәгән әйберләрдә инде аптыратып та язучылар, шундый туйдыра торган фанатлар бармы? Андыйларда очрый инде. Аларга ничек реагировать итәсең? Матур гына итеп урынына утыртып куям да инде булды. Дуслар, ниһаять инде безнең менә шундый кышкы сәяхәтебез ахырына да килеп җитте. Шундый җылы атмосферада чәчкә белән без Тимер аякта да менә шундый матур открыткаларда ясап алдык. Сиңа ошадымы бүген? Миңа бик ошады, шундый вакытны бик файдалы, матур итеп һәм күңелле үткәрдек. Яңа ел һәммәгезгә дә бәхет, шатлык алып килсен. Узган елга карый быел яхшырак булсын. Барыгызга да шундый теләктә калам. Пока-пока. Шуның белән тәмам. Барлык яңалыкларны сез ВКонтакте официаль төркемебездә, Инстаграм аккаунтында күзәтә аласыз. ТМТV каналы белән бергә булыгыз. Бездә бөтен татар эстрадасы. Мин, Иркә, сезнең белән күрешүмә шат идем. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.